Шушы ық буенда үскән балалар, біз ilgari әтиләр безнең абыйлар, хәтта без үскәндә дә әле шул кадәр бердәм яши торган идек. Бер-беребезгә кунакка, бер-беребезнең ничек яшәгәнен белә торган идек. Ә хәзер ни гаҗәп интернет, телефон, шуның аша бөтен вопрослар решать бездә и бер-беребезгә кунакка йөрмәйбез. Менә шушы сәбәп белән, шушы уй белән инде мин күптән йөри дидем. Менә инде Аллага шөкер, менә әле башлап җибәрдек. Мин инде уйлым, Алла бирсә исән сау-гына эшләп чыгарбыз. Халык безнең шушы эшне дәвам итәр дип уйлыйм. Безнең төмәне халкы бу эштә бик күп ярдәм эшләде. Австралияда бик аз санлы бер милләт. Татарларның санын алып карасагыз, бәлкем 500 кешегә генә тулачак. Ләкин шуңа карамастан 1976 ел без җитеп бардык. Шуннан бирле 42 елдан бирле татар телен, татар урф-гадәтен, татар милләтенең анда барлыгын саклау гына түгел, һәм Австралия хөкүмәте алдында безнең мәгълүм урында абруебыз һәм минәбәтебез дә бар. Аз санга карамастан татарларны барысы беләләр. Шулай кебек Татарстанда да, Русияның барлык төбәкләрендә дә татар халкы үзенең милләтен, динен, урф-гадәтләрен саклауга омтылырга тиеш. Чөнки ассимиляция сәясәте 1552 елдан бирле алып барылган иде. Аган карамастан татарлар үзләрен саклый алдылар. Шулай ук киләчәктә дә без үз милләтебез, урф-гадәтебез, телебезне саклап калырга тиешле. Без Сабан туйны Австралиядә дә уздырган идек, ләкин мондый күләмдә дә түгел, мондый рәвешле дә түгел. Әлбәттә без бик дулкынланып, бик мәмнүн булып, бик гаҗәпләнеп каршы алганыгызны Сабан туйны күрәбез. Һәм бик тәбриклибез. Күңелле бер күренеш бу. Бик күп рәхмәт сезгә чакырганыгыз өчен бу Сабан туйга. Yıl boyuna halklar yaşın arttır, bayram buran Ungel türünde.